дальневосточные татары, немного другие, ләкин без татарлар. Мы не едим столько ичпичмаков и беляшей, сколько едят в Татарстане, ләкин без татарлар. Әнә шундый төрле булу уртак эшчәнлеккә комачауламый. Менә инде 15-нче тапкыр төрле төбәкләрдә яшәгән эшмәкәрләр бөтен дөнья татар конгрессы уздырган форумга Татарстанга җыела. Үз эшчәнлеге белән таныштыра, хезмәттәшлекнең файдасын раслый. Республика җитәкчелеге исеменнән аларны бүген Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Татар барда хәтәр бар диләрме? Нигә алай диләр икән? Мин аңар җавап таба алмадым. Ләкин үзенең булганлыгын, тырышлыгын менә шулай итеп бердәм булып саклап калуда, шундый хәтерлеге бардыр аның. Ирактагы чит илләр, Европадан булган эшмәкәрләр китә, базарда урыннар бушый. Үз эшен башларга нияте булганнарга ярдәм итәчәкбез, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Килегез, ышаныгыз. Бүгенге көндә менә шулай танышып, элемтәгә керегез. Битараф булмаган кешеләр бит сез. Менә Себердән килүчеләр алар җылылыкны саклый торган материаллар җитештерә. Татарстанда да завод төзергә уйлыйлар. Монда эш башлау өчен инвестиция мөхите бар диләр. Безнең клиентлар зур төзелеш компаниялар. Без инде хәзер песчаный Кавалида менә шул урында завод төзергә. Һәрбер булган тәкъдимнәрне карап, менә Лаиш районында туктап, шунда керәбез дип әйтте. Шуңа күрә менә Татарстан, татарлык дигәндә, әгәр дә тагын да күпләп эшләгәндә, территориялар эзләгәндә, Татарстанда булса, без һәр вакытта да хуплыйбыз. Казанга якын булуы кызыктырамы, тагын бер проект өчен Лаишны сайлыйлар. Имәнкискә улы янында кичкенә Якутия комплексын булдырырга җыйналар. Мин үзем татар малай бит. Хоть Михайлов Анатолий Николаевич Якутияда димме, ати они моннан киттеләр, но мин монда бүтән сын хәзер җыям, наоборот, инвест проект уровень президентка чыга, защищаться итәләр урыны. Име, акча безнең инде бар. Ичке туризмга ихтыяҗ артуны күздә тотып, аны җәелдерергә тырышучылар күп. Яңа маршрутларга кушмакчы булабыз. Менә хәзер М12 дигән трассага бик шатланырга тиешбез. Потому что безнең маршрутыбыз Малое Татарское кольцо исеме кушмакчы булабыз. Без өйрәндек, что безгә 100 сум кирәкми, монда 100 дус кирәк. Мәскәүдә торып 100 дус кирәкми, анда 100 сум кирәк. Җыелды шундый зур формулага. Вот. Дусларны җыябыз да, акчалыкларын җыябыз. Акча булса да, бу культурада без схемалар. Кече һәм урта бизнес, зур компания вәкилләре, үз мәшгульләр. Быелгы форумга килүчеләрнең уртача яше 45, иң яшь эшмәкәргә 24, ул Башкортстаннан, иң өлкәненә 81, Мордовиядән. Мин эшмәкәр 89 елдан, әлдә үткән гасырдан. Без хәзер үнгә вакытта тора башладык. Шуның өчен без безгә булыйк. Эшмәкәрләр, оешмалар. Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы 3 көн дәвамында эшләде. Бердән ул төбәкләр арасында икътисади элемтәләрне ныгыту мөмкинлеге бирсә, икенчедән эшмәкәрлек аша милләтне саклау, берләштерә торган чара булып тора. Бүген яңгыраган тәкъдимнәр алдагы эшчәнлеккә нигез булып алыначак. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Саитова, Яңа Гасыр каналы.